30 yıl элек, жылы жай айының матур көнендә якты дөньяга безнең көтеп алынган икенче татлы балабыз Фәния Шәүкәт кызы Ибрагимова аваз салды, дип башлаган Газизә нигез Алсу Софиулловна үз котлау сәламен. Бар җиһанны җылытырга теләгәндәй булып, яктылык һәм ихлас җылылык китерде ул үзе белән. Үсеп җиткәч, авыл мәктәбендә тырышып укый башлады. Укытучылары аны бүген дә яратып, гел мактап кына телгә алалар. Мәктәпне тәмамлап, үзе теләгән һөнәрен үзләштерде. Яраткан, йөрәгемне үзгән кызым, якты кояшым. Әлдә ярый син бар, шатлыкларымда да, авыр чагымда да, серләремне бүлешергә дә, бар булуыңа мин бик шат. Яраткан кызым, рәхмәт сиңа. Синең җылы сүзләрең безгә бик тә кирәк. Синең алтын кулларың бер кайчан әрне күрмәсеннәр. Синең йомшак, сабыр йөрәгең кайгылар тоймасын. Күпме генә яхшылыклар теләмием, мин беләмен, бик аз булыр. 10 ел элек кадерле киявем, яраткан тормыш иптәшең Мансурны очратып, матур гаиләгезне курдыгыз. Кургаш туегызга сез инде 2 татлы балагызның әти-әнисе буларак җитештегез. Мин карыйм да сезгә шатланам. Мәрхүм әтиең дә сезнең өчен җан атып яшәде. Кадерле оныкларының һәр вакыт кунакка килүләрен бик сагынып көтеп ала иде. Алай да Ходай язганны узып булмый. Ул күкләрдән сине саклап яшәүче фәрештәң булып торыр балам. Хөрмәт иткән, безнең өчен борчылып яшәүче кызым. Иң матур, хатын кызның иң күркле чорына җиттең. Бик тә уңган куллы, тәмле ашлар белән, йомшак күңелең белән каршы аласың барыбызны да. Кемне дә кире кайтарып җибәрмисең. Тырыш, чыдамлы булып торасың. Я Раббым, бу алда да шулай булсын. Юбилеең белән ихлас килеш котлап сиңа кабат җир шарының бар изгелеген генә телим. Һәр көн сине котлап кояш чыксын, сине назлап җилләр иссеннәр. Яшәү матурлыгы яме булып, көн артыннан көннәр үтсеннәр. Күңел күгең һәр чак аяз булсын, читләп үтсен сагыш, борчулар, ныклы сәламәтлек юлдаш булсын. Аннан кадерлерәк нәрсә бар? Туган көнең, юбилеең белән чын күңелдән сине котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Юлларыңа ак бәхетләр яусын, шатлык балкып торсын йөзеңдә. Кайгы хәсрәт баш очыңнан ыссын. Шул теләкләр бездән үзеңә. Хөрмәтле Фәния Шәүкәтовна, юбилеегез мүбәрәк булсын. Алда якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Хөрмәт итсеннәр, туар таңнарыгыз үткәннән, бәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле.
ана бүгін тик сезгә. Ихлас сүзләр, матур бүләкләр, киләчәктә тормыш юлында көчләр бирсен шушы теләкләр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Фәния Шәүкәт кызы Ибрагимова хөрмәтенә кабат котлау сәламе оша. Бу юлы җан ярын, кадерле хатынын, газиз әниләрен, сөекле тормыш иптәше Мансур Махмутович, балалары Эльнара һәм Илнур язганнар. Яраткан хатыным, кеше яшәгән сайын зирәгәя, тәҗрибә туплый. Тормыш куйган сынауларны үтә. Нәкъ менә синең кебек тормышчан, олы җанлы, хөрмәткә лаек, төпле акыллы, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә әзер, олы кешегә әверелә. Менә син дә шундый ук олы тәҗрибәле кешегә әйләнеп, гаиләбезнең җылы учагын саклаучы матур хатын, газиз әни булып яшисең. Бүген сине туган көнең белән котлап, ихластан бары бәхет, саулык, сәламәтлек телим һәм тагын бер тапкыр бик нык яратам дип әйтәсем килә. Гаилә дигән дәүләт бик җаваплы. Уйнап кына аны кормыйлар. Сабырсызлар, хөрмәтсезләр анда бергә-бергә озак тормыйлар. Бер-беребез өчен җилкән булып, йөзеп чыгып тормыш диңгезен. Син терәгем булсаң, бар давылны җиңәргә дә әзер мин үзем. Яратканым, бүген синең туган көнең, безнең гомерләрнең тик башы. Алла бирсә уртак юлыбызның бәхет, шатлык булсын юлдашы. Язмышыбыз сине миңа язган, мине сиңа диеп юраган. Күкләр безгә никах укыганнар, Аллаһыбыз бәхет юраган. Котлы булсын алтын каем юбилеен, сау сәламәт булып мең яшә. Гомер буе безнең юлларыбыз булсын иде һәр чак янәшә. Иң кадерле, иң сөйкемле, иң ягымлы, иң сөекле яраткан әниебезне чын күңелдән матур юбилее белән тәбрик итәбез. Һәм аңа безнең тормышыбызда иң зур роль уйнап, уң як фәрештәбез булып яшәгәне өчен рәхмәт укыйбыз. Әтиебез белән икәү, һәр чак шулай иңне иңгә куеп, ылгайган көннәрегезне дә җырга моңга төреп, тигез, матур гомер итегез. Саулык, сәламәтлек сезне ташламасын, бәхеткә, шатлыкка төренеп, озын-озак итеп яшәгез. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кычып, килә сине тәбрик итәсе, килә сиңа бәхет кенә теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Кояшыбыз, җәебез син, син безнең сулар һава, ал чәчәкләрдәй ягымлы, иң назлы, гүзәл ана. Ай нурыннан нурлырак синең алсу йөзләрең, моңлы бер көй булып яңгырый әйткән һәрбер сүзләрең. Син йортыбыз бизәге, туар таңның син яме, еллар кебек озын булсын әниең гомерләрең. Хөрмәтле Фәния Шәүкәтовна, бар якыннарыгызның изге теләкләренә кушылабыз һәм кабат бүләккә матур җыр яулыйбыз. Тормышларны сөеп, яшик янып көеп, яшьлегебез чәчәк атканда, кадерләрен белеп, бәхетләргә төреп, рәхмәт әйтеп атыканы таңын арыга. Син бит минем ярым,
nazı, көңелімнің язы, өмірге біз бірге боларбыз. Сен бит менің ярым, сен деп яши жаным, барлық үшін тұрмыш жолыбыз. Жүрегімнің назы, көңелімнің язы, өмірге біз бірге боларбыз. Сен болсаң янымда, мәхәббәт жанымда, назларыңа яшим түрініп. Шықлар болып тамам, гүлләр болып атам, құяш нұрларына үреліп. Сен бит менің ярым, сен деп яши жаным, барлық үшін тұрмыш жолыбыз. Жүрегімнің назы, көңелімнің язы, өмірге біз бірге боларбыз. Сен бит менің ярым, сен деп яши жаным, барлық үшін тұрмыш жолыбыз. Жүрегімнің назы, көңелімнің язы, өмірге біз бірге боларбыз. Бик көп еллар үткәч, гомер көзе җиткәч, яшьлекләрне искә аларбыз. Вәгъдәләрне саклап, икәү бергә атлап, мәхәббәткә тугры калырбыз. Син бит минем ярым, син дип яши җаным, барлык өчен тормыш юлыбыз. Йөрәгемнең назы, күңелемнең язы, өмірге біз бірге боларбыз. Син бит минем ярым, син дип яши җаным, барлык өчен тормыш юлыбыз. Йөрәгемнең назы, күңелемнең язы, өмірге біз бірге боларбыз. Йөрәгемнең назы, күңелемнең язы, өмірге біз бірге боларбыз. Адам баласының бер туган кардәшләре булу һәр вакыт аларны бәхетле итә. Менә инде сезнең очракта да Фәния Шәүкәтовна бәхет татыр өчен бер туган абыегыз бар. Бүген алар Новоспасское эшчеләр поселогыннан Фәнис, тормыш иптәше Гөлшат, племянницагыз Мәрьям, племяннигыз Кәрим дә үз чиратларыннан җылы теләкләргә урап алырга ашыгалар. Сөекле сеңелем Фәния бик йомшак күңелле. Бу дөньяга барысы да ак төстә булырга тиеш дип карый торган шәхес. Ул һаман да күңелен пычрандырмыйча, һәммәсенә дә ышанырга тырышып яши. Ул гомере буе минем юанычым, тормышым бизәге, яраткан сеңелем булды. Аның иртә белән имин көннәр теләп хәлләр белешүе генә ни тора. Шушындый кардәшләр өчен яшибез инде дөньяда. Җаныкаем, сеңелем һәм апабыз Фәния. Раббым сиңа исәнлеген кызганмасын, бәхетен дә өстәп бирсен иде. Һәр бер туар таңың ал булсын, киләсе елларың үткәннәрдән дә матурырак булсын. Картлык көнемдә минем олы таянычым һәм нык терәгем бул кадерлем. Синең хакта без кулыннан гөлләр коела, авызыннан балдай җылы сүзләр, йөзеннән тик хөрмәт бер киторган якын кешебез дип әйтә алабыз. Бер төбәктә яшәү сәбәпле һәр вакыт жизни белән безгә вакытыгызны да табып, гел ярдәм итеп яшәвегезгә дә бик зур рәхмәт. Сөеклебез. Бәхетең ашсын, ташсын. Бар изгелекләрең өчен мең рәхмәт. Алга таба да бер авыздан шулай матур гомер итик. Син беләсең, безнең гаилә эш сөючән. Шунлыктандыр син үзең дә шундый тәртипле, тырыш гаиләгә кияүгә чыктың. Жизнидә, син дә балаларыгыз өчен ах кылып тормыш сөрәсез. Эшләгән эшләрегез уң, тапкан малларыгыз бәрәкәтле булсын. Алга таба да безне шатландырып матур гомер итегез. Әлеге каршылаган 10 еллык туегыз 50гә, 60 еллыкка да барып тоташсын. Сеңелемнең туган көне кай арада буй үскән. Азмы күпме олыгайды, шул кадәр гомер иткән.
таң каламын карап аңа, нык ошаган әнкәңә, бирче Раббым олы бәхет минем сөйгән сеңелемә. Дус туганнар хөрмәт итсен, якыннарың яратсын, синең матур күзләрең ул бары шатлык таратсын. Гомерләрең кояш сыман, бигрәкләр якты булсын, туган көндә күңелләрең олы шатлыкка тулсын. Фәния, якыннарыңның теләкләренә без дә бик теләп кушылабыз һәм сиңа бары мәхәббәт эчендә күмелеп яшәреңне телибез. Сеңлем синдә зур үстең, шулай да һаман без бергә. Бер безгә килтерәк булып, алсак иде гомергә. Сеңлем, бүген мин чын күңелдән бәхет телим сиңа җыраша. Синнән артык күзем сөенәм, теләгем минем чынга ашса. Чын күңелдән бәхет телим сиңа җыраша. Синнән артык күзем сөенәм, теләгем минем чынга ашса. Абыем дип ихлас әйтүең минем өчен бик тә кадерле. Син булмасаң күрер идемме абыйларга булган кадерне. Сеңлем, бүген мин чын күңелдән бәхет телим сиңа җыраша. Синнән артык күзем сөенәм, теләгем минем чынга ашса. Ömür boyu ясын иделәр, сеңлем диеп сиңа дәшәргә. Кайгы күрми бәхет шатлыкта, бергә озак яшәргә. Сеңлем, бүген мин чын күңелдән бәхет телим сиңа җыраша. Синнән артык күзем сөенәм, теләгем минем чынга ашса. Чын күңелдән бәхет телим сиңа җыраша. Синнән артык күзем сөенәм, теләгем минем чынга ашса. Теләгем минем чынга ашса. Кабат Фәния Шәүкәтовна сезнең хөрмәткә матур котлау сәламе яңгырый. Бу юлы Кирюшкино авылыннан кайнана кайнатагыз Махмуд Султанович һәм Руфия Мөкәддәсовна. Сызран шәһәреннән апагыз Римма, тормыш иптәше Айдар, балалары Азалия һәм Альмира, апагыз Гөлназ, тормыш иптәше Радик, балалары Юлия һәм Артур язганнар. Гаиләбезгә улыбызны бәхетле итеп, татлы алмабыз Фәниябез килгәнгә бәхетебез чиксез. Инде 10 еллык кургаш туйларын каршылаган вакытта килеп җиткәненә таң калабыз. Күзләребез тимәсен дип кайчак аларга карап әйтәбез. Аллага шөкер, безне әти-әни дип хөрмәтләп, кайын апаларын үз апалары сыман күреп, кадерле балаларын, оныкларыбызны үстереп бик матур яшиләр алар. Фәния Мансурны, улыбыз киленебезне бер сүздән түгел, караштан аңлый дисәләр дә бик дөрес булыр. Эшләрендә алар бергәләп арып баралар. Ир ат артында көчле хатын түгел, киресенчә, акыллы, тыйнак, сабыр, Фәниядәй шын нечкә күңелле кеше торырга тиеш. Балаларым, ошбу бәйрәмнәрегез еш кына кабатлансын. Алтын туйларыгызга кадәр җитергә язсын.
Балаларыгызны укытып, олы дәрәҗәләргә, биек үрләргә менергә язсын сезгә. Бер авыздан алдада яшик. Араларга бер нинди кеше сүзе, кеше күзе кертмиек. Без сездән бик риза бүгенге көндә. Кызыбыз, яраткан сеңелебез Фәния. Ихластан сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Алдагы гомереңдә бары имин көннәр телибез. Якыннарың сине хөрмәтләп яратсыннар, кәефләрен төшерә торган хәбәрләр ишетергә язмасын. Бәла-каза синнән ерак йөрсен якыныбыз. Киленем дип эндәшкәнем һич кенә дә юк балам. Һәр вакыт кызым дип кенә ягымлы карап калам. Улымны бәхетле иттең, ул сиңа сулыш ирде. Шөкер Алла дөрес сайлап бер-береңне яр бирде. Берсе арты икенчесе үсеп килә балалар, алар да бит сездән һәр чак бары үрнәк алалар. Ягымлы һәм шәфкатьле бул, алда да яшәгез сез. Сыкланып горурланабыз, балалар сездән бит без. Котлы булсын бәйрәмегез, шатлыклар алып килсен. Раббым Алла сезнең өчен бары сөенеч бирсен. Хөрмәтле Фәния Шәүкәтовна, бар теләкләр чынга ашсын. Әлеге җыр да сезнең өчен генә яңгырый. Матур бәйрәмнәрегез мөбарәк булсын. Кабул итеп алыгыз. Теләкләр җыйган бәхетле минутларым, сине якын итеп килгән күпме дус туганнарым. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Күзгә күренми усада гомер дигән хәзинә. Үткәннәрдән тик язларың сәлам юлласын сиңа. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Яшәгәндә барда кирәк, хәләл булсын тапканың. Җыр юллап сине котлаудан күркәм бүләк тапмадым. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен.